татарлардай өзің таныттың. Казан татарлары Уралы белсебер, Әстерхан Қырым татарлары Қасым типтер мишер, Крәшін пирем нишгар, милләтімнің ғәзиз балалары. Татар тілі милләт киләчәге, һәрбер безнең изге бурычым. Иманына тап төшермәс халкым, тыныч булсын атар таңнарың. Америка, Кытай, Европа һәм Шәрык, Австралия, Фин татарлары, дуслыгыбыз белән, милләтебез белән, берлегебез белән бөек без. Эшендә син татар көчле җанлы, җырда моңлы яуда батырсың. Татарлыкны балаларда саклыйк, бердәм булыйк дөнья татарлары. Мәскәү, Уфа, Стәрлетамак, Сембер, Ижау, Чиләбе, Екатеринбург, Октябрьский, Оренбург, Нефтекама, Самар, Салават, Туймазы, Петербург, Тюмень, Тольятти, Түбән-Барда, Магнитогорск, Омск, Дүртөйле, Сыргыт, Тубыл, Саранск, Мәләкәс, Сарытау, Бәләбәй, Нефтьюганск, Чишмә, Пенза, Златоуст, Йошкар-Ола, Волгоград, Новосибирск, Ишимбай, Красноярск, Мәләвез, Урталязән, Орск, Сызрань, Сарапул, Кузнәй, Яңавыл, Томск, Первоуральск, Кумертау, Учалы, Агыйдел, Шакмагыш, Илеш, Ноябрьск, Прокопьевск, Волжск, Копейск, Бөрі, Можга, Сарман, Буздәк, Кемерово, Раевка, Түбән Тагил, Нократ аланы, Дзержинск, Дәүләкән, Талбасы, Бакалы, Чапкы, Белорет, Иркут, Троицк, Бишбүләк, Иске Кулатты, Тәтешле, Шығырдан, Кагалым, Аскын, Приютово, Шәмәрдән, Яңа Уренгой, Ростов-на-Дону, Благовещен, Югары Пышма, Богырслан һәм татарлар яшәгән